Җәмәгать, без сезнең белән бүген күргәнегезчә лазанья пешерәбез. Менә иң элек суганны кызган майлы тавада кыздырып алабыз һәм шунда фарш өстибез. Менә шулай уылган томат, монда безнең ике төрле базилик, итальянский травы сосагыз да була һәм тоз. 50 грамм майны шулай кыздырып алабыз. Һәм шул массага сөт салабыз. Мин ара-тирә блендер ярдәмендә төерләрен язып алдым. Менә нинди яхшы куе соус бешамель. Булды бу. Хәзер инде без лазаньяны төзә башлыйбыз. Күргәнегезчә, бераз гына астына соус салып калдырабыз. Һәм менә шулай итеп безнең пешерелмәгән шушы махсус листларны куеп барабыз. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days. Лазанья пешеп чыкты. Хәзер менә кисеп күрсәтәсем килә. Күрдегезме? Бер йомшак. Безнең дисклар пропикация иткәннәр. Тәмле ашлар. Менә пешереп карагыз әле сездә.